Жиылған бұл ұлы йыйынға нәсіл нәсәбін білгендер, шәжәрә байрамы болғанын ишетіп бик алып яқтардан келгендер. Туғандар ұсырашу зор шатлық, йылмаю һәр кемдің йөзендә, күздәрдән шатлықтан яшь тама. Малайлар шунда сәбитпен ярышалар. Илдарга бакырдыңда теге подростковый велик булды. Минде аныкын тартып алам да, шул рәйле икәүләп ярышабыз. Шунда менен. Кашкан сага алманы микән ул? Hala торган шуны тазалап, шунда тәнкилешеп торган яхшы. Боймага кидереп төгән. Әйе. Уган көннәрен. Эй, Алла. Я класста шингай. Инбәгәсни тауга менеп йөрүй. Класста шингай. Тау кадерлегәк бит. Тау кадерлегәк тау. Әйе, тәүдә тау. İskender'e aytkan tapmaklары. Биләле урындык тау токтала. Әллә нимә. İskender'de ошой күзмәне. İskender не помню. Алтайлыкны вакытында. Привет. Мен Айрат боламын. Шулай міне, давно Молодец. Дамир апай танып торасыз. Дамир апай сразу танады. Охшап торалар. Туғандар ұсырашу зор шатлық, йылмаю һәр кемдің йөзендә, күздәрдән шатлықтан яшь тама, моң таша ургыла күңелдән. Туғандар ұсырашу зор шатлық, йылмаю һәр кемдің йөзендә, күздәрдән шатлықтан яшь тама, моң таша ургыла күңелдән. Билемәбездә иң күп фамилиялылардан йөрткән Назаровлар, данлыклы Назаровлардан нәселдәшләре тойда егенде. Безне Байыш авылы билемәһе, Байыш авылында күрүебезгә бик шатбыз һәм безне алкыштар менән монда кайтуыбызны көтеп калабыз. Рәхмәт килеп иткәнегезгә, сакыруыбызны ишетеп. Безнең бу yerdə очрашуыбыз бик урынлы дип һанайык. Бик сетрекле генә вакытта яшәүебезгә карамастан, бүтән дөнья масштабында илебезне бутарга тырышкан вакытларыбызда, безнең историябызны юырга маташкан вакытларында Байышлардан Назаров нәселе үзләренең историясын, 7 буынлык нәселләрнең тармактарын, тамырларын белергә тырышканнагы бик урынлы. Бик урынлы. Әгәр дә шул шикелле безнең Назаровтар кебек 7 буынын белергә тырышкан, үзенең тарихын белергә тырышып, уны киләсәк буынга, безнең балларыбызга yetkерергә теләгәнегез өчен рәхмәт. Монда килүегезгә, Байыш җирендә күрүегезгә бик шатбыз. Бұл урында очрашуыбыз тоже бер мәртәбәле безнең Атай сал программаһы буенча бит инде Хәмит агай Назаров. Илебез өчен эшләнелгән бик
ите, тарихлы ите, сыныпты үйіміздің ауылымызға да көркемдік үйін үстеп тұра бетінде. Соның үшін ішігізге зор рахметтерге. Төрле тарыктардан келген кунактар, сау махаббат илгия кыздар. Изгилерден изге туган тиягыбыз байышыбызда һәммәгездә лә исәнлектә, һаулыкта күрүебезгә бик шатбыз. Авылыбызда зур гына берничә зат арыккан иде. Шуларның араһыннан без бүген эшһөяр, сәмле, әрһез, белем алуга ла һәләтле булган Назаровтар нәсел затын сәламләйбез. Дары бөртегендәй төрле яктарга таралып бетһәгез дә, тап ошында һезнең ялан тәпәй югергән эзләрегез. Туган яктың саф һаваһын һулап, услап эсер өчен һуҙарын, кайттык бына тагын авылкайым, баса алмай йөрәк һағышын. Сылтырап кына ага Пасмарт һыуы, безнең гомер йылга агышы, сал тарихтың үзе булып яшәй, туган авылым минең байышым. Atаңды, бабаңды unutma тамырын ey кеше. Шәҗәрә ул тарих буындарсын яре, тугандар булганга ил көсле. Тугандар осрашу зур шатлык, елмаю һәркемнең йөзендә. Күзләрдән шатлыктан яшь тама, моң таша ургыла күңелдән. Тугандар осрашу зур шатлык, елмаю һәркемнең йөзендә. Күзләрдән шатлыктан яшь тама, моң таша ургыла күңелдән. Тугандың ептәрен үзүсез, гәрәсәт купмагын тагында. Тормышыңда ямлы, ризыгыңда тәмле, яныңда тугандар барында. Тугандар осрашу зур шатлык, елмаю һәркемнең йөзендә. Күзләрдән шатлыктан яшь тама, моң таша ургыла күңелдән. Тугандар осрашу зур шатлык, елмаю һәркемнең йөзендә. Күзләрдән шатлыктан яшь тама, моң таша ургыла күңелдән. Күзләрдән шатлыктан яшь тама. Яудан кайтмай калган ирдәр, әйтерһең дә ергә аумаган. Ул галдаттар актырналар булып, осып киткән зәңгәр һавага. Әле һаман ошо яугирҙәрҙең тауыштары килә алыҫтан. Юҡҡамы ни һауаларға ҡарап күңелебеҙ. Бөйөк Ватан уңышында һәләк булған яугирҙәргә лейһенә 1 минут тынлыҡ илған ителә.
барып үйдей. Мында может быть барганнарга ягылмаган бул. Батышканнарга ягылгандыр бул. Иңетте тигенде тәүгене нарком булганнар. Икенче столбиклар тере кайтканнар. Бунда тыл ветерандары. Бунда Афган, Чечня Гошында Участниклар. Мына труженики тылы бунда. Тағы бір плитастерге керек болады. Украина. Аллаһ вакытында каралып метрлер. Коштарда бір шулай таралыша, ауылыңды туған ябын. Бұлттарға қарап сүресін, кендерді біз қанатты ябын. Әйтерһің дә парақтарда өтті, қаңғыралы мәктеп жылдары. Көңілдерде ғұмырлікке қалыр, ұшығыңға мұңла сыңлауы. Әлі заман имтиханы, көп қынаулар әлі өтәй. Мақсаттарға әлі ерішәй, қиялларды сын итәй. Әйтерһің дә парақтарда өтті, қаңғыралы мәктеп жылдары. Көңілдерде ғұмырлікке қалыр, ұшығыңға мұңла сыңлауы. Мәктеп yolları, kıngıralı məktəb yolları. Bu yıllarda bizde sakırdan hin, көңілдерге берден тәләш. Қоңыз банақ бұл hem беренсе, hin қаршы ol bizde зор тұрма. Әйтерһің дә парақтарда өтті, қаңғыралы мәктеп жылдары. Көңілдерде ғұмырлікке қалыр, ұшығыңға мұңла сыңлауы. Қаңғыралы, қаңғыралы, қаңғыралы мәктеп жылдары.
Табан баттымсың, әрекет ермес мында тұр. Yara değil mi? Evet. Bunlar burunlu aksalar. İyi burunlu aksalar. Mana videos ezberden okatınlar kamatırman videos. Все карать древние учить, это мультик-то просто. Nasıl halleri diyor? Nasıl eğriler mi? Kişi var mı? Yarı Allah'a şükür. Kuralım alacağız yürüyün. Участвуй только. Хотя бы вағаз Тұрғас есепләнә. iyi. Turga gara var. Шунда куша батлатып шулай дип әйтә. Ава. Рахмет егет. Алтын сары, хәр. Birazdan kesen. Arkadaşlar, hürmetli nazarlar, rivayet muhabbetini mağlayında Butangda sadira sultana kutlayım. Oradan Allah Teala kabin tuğanı gitler hizmet ettiğim malatsı tuğanı gitler litip barlap litip bir yıllar görüşmeye tuğanlarımızda görüştüğümüzde deyince elhamdülillah şeyden amara göre geldiğinde öyle böyle bir şey gelmeyince daha sonra Allah Teala tuğanı gitler gelmişler yaratmayı diyen maşallah malatsı tuğanı gitler hizmet dolayısıyla bütün imanlılardaki kaçkara masala betinde ederek Kur'an Fatiha Surahı'nda bir başka mesleğe geliyorsun. Başka deyiminde. Bizden tabi ki Araplar var mutlaka kullanıyor. Aytıpta evlilik tanımağanlar betinde Mekudü'nün doğalık Araplarga bağışlayayım. Kur'an Kur'an'ı. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أنزل إليهم من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Asıl valide suatlar bütün rahmet dilerken Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hem onun gayretleri okşarak terihlerine atalardan gayret İslam'ın havaga ve atalardan gayret İslam'ın Muhammed Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yerindeki Peygamber Peygamber'den gayretlerden zahitlerden sızlar buldu. Müminler bunu köbütün adasıyla olan terihlerine İran'da. Ve bizden dua etken şu Mustafa müşriklerden dua etmişti. Bütün Araplardan terihlerine Rabbimlerin tanıştırdığı bıraktığı yazıklar, kabirde tanızat edip kurdular makam kursan. Rabbimizin rahmetinden bedenden aktarıldığı yazıklar. Bu dünya Allah ahiretleri maksat oraya işi nasibi.
Rabbim, bu dünya şıkamatı mendere muhtaç etme. Ömer gıbedet hem hayır İslam ve şey nasibi. Yenderimizge selametlik, yenderimizge tanısılık bir. Gül hem onay güderimiz az. Başlarına cireksi hinut fikir kamil akıl kurkam kılık imşak bir bu iman bir. Ahiretken müskem vakıtımızda imanımızı yıldaşı gibi anhat ulen bir. Amarat yanımızda bir gende. Yenetindik buraya bırakmak farşıklarına anhatılıp şıra nasibi. Kabirge varıp gende. Ravi yoklarımızda yengil birge. Hem adak kurunlarımızda yenetinde arası bir. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب أستغفر الله لنا ولكم ولسائر الجماعة المؤمنة والمسلمين والحمد لله رب العالمين Maişeratında yatkan bütün zarflarına teline, şuraya başka da dışında yatkan başka arıklarına başlar. Bizden dağım etken, dağa mahrum olacak. Bir öyle nicalar başına kulaş koran evler. Bu da kita kerimde kapı ediyor, ki rahmetimle kabul edin. Asıl bu anadır sevaplarım, bu tağalım rahmet, belikim peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ama böyle zarflar işte yani. Tabi dedem Aleyhisselam ana bu tavağa, tabi dedem Aleyhisselam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yeri yerine gelirken bütün peygamberler de gidiplerin zayıflardan sığırlardan ben bina bu kitabın atasıyla var işte. Ve başında durana işlerden devam ediyorsa bütün Arapların da işte hangine. Baş yerden bütün Araplar işte. Rabbi Arap tutanları ana hatan yaptılar. Kabirlerin zati de burada mağarası hangi. Allah da Arap başında Allah Teala'lar da günahların yarlıklarmış. Mekke şarahına Allah'ın cevap verip günahların yarlıklar. Allah'ın dünya şey azil hukuklarından tıkan. Şunlar elbette bilmek isteyen halyarlıklar. Bu dünyada iki vakitine yeteriş nasip. Şu kalganlarımızda İslam dininde yaşatıp ben hatine dünya hasenatı. Ne tezgahını kılmakta. Bir rahmet ya Erhamur Rahim. Kaliung keteler. How mahal kız? Kaliung هل بيقص شنضرب هاو Niye olurlar? Yürü bakalım. Молодец. Үлгір беке. Қайда қыда қайтман ма тоқай? Мына оны қайта. Оны қайта. Малайығына қайта. Оша айғырай. Күйеудің олы бүді бітелі. Неге түсіндіректер әйді барман жоқ. Нормально. Әйбет. Әйбет ол да. Yaşlıktaki koynar fister bir torba yeter iken
Ömürler öte iken o Yanala öte iken Ko'ngillar gene hammonda Nimalar öte iken Ömürler öte iken o Yanala Bayram менен. Hayırlı gün, hayırlı saatte. Qavmығыз, нәсілдәштәр, назардарым, қан қардәштәрім. Барығызла бүгінгі Шәжәрә байрамында ихлас сәлемләйім. Шәжәрә ару тарихы, теге яки бұл қабилә, ару-я араның буындар ел язмаһы. Ул борындан ару араның документы бір туған кешеләрнең танытмаһы булып саналган. Бүгінгі Шәжәрә байрамы, туғандар байрамы, бір ата-бабадан туған Арудаштар байрамына йыелдык. Бұл осрашау минеңсә тарихи тамырдарыбызды искә алу, олылау, хөрмәтләү була ул. Һәр агастың тамыры булган кебек, безнең дә тамырдарыбыз бар. Тамыр ул безнең кичәге көнебез, 1 ел элек, 100 ел элек, 1000 ел элек үткән көнебез, ул безнең тарихыбыз. Бер атанан таралып, Назаровтар бuna 3 буаты якын ямлы каскынсы, касмарт бузларын төякләп, Байыш авылында дөнья көтә. Бер буында 25 елдан исәпләгәндә инде 12 буын алмашынган. Бuna ошо арауыкта туган төягыбыз, Рәсәйебез ни күрәһә, Назардарда шуны күреп, кисереп, күтәреп яшәгәннәр. 1798 елда кантон системаһы индерелгәс, 9 кантонга караган Байыш ир егетләре Гаскәри хезмәттә булып, үз аты, коралы, абыгы менән Орынбур линияны аклаган. Безнең уртак картатайыбыз Мөхәммәд Шәрифтең ревиз кагазларында Заурят Исаул дип язылган. Язылуы авыл халкының казачий сословиена күсерүенә дәлил.
хәрби хак, пошта хезмәте, юлдар төзү, гаскәрде аттар менән тәэмин итү, хәрби хәрәкәтләрдә катнашу һәм башкаһы бөтәһе башкорт казактарына йөкмәтелә. 1200 елгы ватан һугышында ла катнаша авылдашлары. 4 елгы Беренче дөнья һугышында ла авылда ситәтеп үтмәгән. Безнең күптәребез хәтерләгән Әхмәтҗан Олатай Назаров, Икмәк бабай, икенче әйткәндә, әстерәктәре тукмау турында һөйләй торгайны. Австрия фронтында яраланып, Петроградта госпитальдә яткан вакытта Олатай февраль революцияның тере шаһиты була. Ул Бараневикта Ленин бабайды ситтән генә күрдем дип һөйләгәне минең әллә хәтеремдә. Ленин Петроградка кайткан бит инде, Бараневикта выступать иткән бит инде, ул бабай шуны күргән. Граждандар угышы башланганда авыл әле кызылдар, әле актар кулына күсә. Безнең авыл калчак мобилизацияны әлегә. Күптәр калчак гаскәрендә хезмәт итә. Байлар тау итәгендә кылыч, пуля, гильзалар, револьверлар табылуы әллә безнең шаһит, бездә ага шаһит. Нәселдәшләрем ил менән бергә булган хугыштарда ла кыткысы аслыкты, юклыкты, зур югалтулар менән үткәрә. Күмәк хуҗалык менән азрак хәлләнә башлаган авылымды Бөек Ватан угышы халкымдан ала. 100дән ашу кеше хугышка озатыла, шулар арасында 27-һе Назаровтардан. Тик Назаровтардан гына ла авылдашыбыз 48 кеше барыла фронт өчен һәм еңү өчен дигәнде дип алһыз эшләй. Әхмәтҗан Олатай хезмәт армиясында фронт өчен агас әзерләһә, Назаров Мырзагилде һәм Муллагилде хәрби заводта корал җитештерә. Калгандар алһыз эш хакы турында һүз дә юк, колхозда эшләй. Фронттан кара кагызлар усагына, хатта бер өйгә өсөрләп. Сәлихан Олатай Назаровтың 3 улы Галимҗан, Сәлимҗан, Әмирхан ятып кала. Хаҗи Мөхәммәд Олатай Назаровтың Гариф, Заһид, Габид әйләнеп кайтмай. Назаров Әтәтун Олатайдан Хәмзә менән Сәгадәткә Кирәй улдары, Сәгадәтдин менән Кәлимулла Галләметдин улдары ла яу яланнарында ятып кала. Закария Сиддык улы, Якуб Мөхәммәддин улы, Мүлек Галәүетдин улы, Ишмурат Мырзахан Мөхәммәд улы, Мөхәммәд Гали Абдулла улы Назаровтар илебез азатлыгы өчен батырларса һәлак булалар. Уларга мәңгелек дан. Para
жайлапны гына техника күренә башлай, төзелештәр бара. Авылдагы бұл үзгәрешләрне күпләребез беләбез. Яңа мәктәп, интернат, Киров колхозы Җаншура совхозы менән кушыла, Асмар совхозы, урамдардагы асфальт, яңа клуб, обелиск, ФАП, мәсет, балалар майдансыгы. Булар бөтәһе кеше ише, тырыш, хезмәт емеше. Мин үземнең нәселдәшләрем белән ныклап горурланам. Чөнки Назаров тартқы менән эшчәр кешеләр. Тәүге тапкыр ошо җирдә аваз алган, тәпәй баскан һәм язмышын туган тупрагы белән бәйләп, ошонда төрле тармактарда эшләгәннәр, авылдан ситтә яшәгәннәр, төрле һөнәр ияләре намыслы хезмәте белән аерылып торалар. Мисалга ошо ата-бабаларыбызның нигезен ташламай, асабалыкты хаклап, авылда яшәүчеләрне бер авырлыктарга карамай, ышанычлы дөнья көткәннәрне барлайым. Байышта туып үскән ябай тракторист Назаров Мөхәммәд Кабулла улы яхшы эшләгән өчен 1958 елда Мәскәүгә БДНХга барып кайту белән бүләкләнә. Уның улы Фәнилдә алдынгы механизатор булды. Байыш урамындагы асфальттан яхшы аклануы тап уның хезмәт емеше. Скрипердә эшкә барганда таудан, эштән кайтканда Касмарттан ком түшәп, авылды урамын ныгытып бетте. Шугала асфальт ныгырак тора. Менә һезгә мисал өчен генә әйтәм, Абзан авылының урамына 4-нчегә түшәйләр асфальт. Фәнис Назаровта мотор итеп дөнья көтә. Халид, Әнәс Назаровтар озак елдар авыл көтү өчен җаваплылар. Улар газел, түәл, төпсер булгандар өчен авыл халкына малының өчен, авыл халкының малы өчен күңеле тыныч. Халид Газпромда ябай слесарь булып эшләй. Районда һөнәре буенча иң яхшы дигән исеме бар. Авыл халкына газ буенча уга мөрәҗәгать итә. Әнәс совхозда шофер булды, хәзер мәктәптә оператор. ДТ-75 тракторы менән авылдашларына, күрше авылдагыларга ел әйләненә ярдәм итә. Фәриттең кулы оста, мәктәптә хезмәт дәресләрен алып барды. Ул эшләгән гардиндар, өстәлдәр күпләрнең өендә бар. Саҗидә ФАПта фельдшер. Коронавирус усырында уның хезмәте баһалап беткән булды. Күрше авылларның фельдшерләре авырып, күрше авылларның кешеләре байышка килделәр. Саҗидә берәүһен дә ярдәмсез калдырмады. Апаһы Халидә Врач, Өфөлә медицина институтын тәмамлап, озак еллар Казакстанда эшләне. Фәхриниса күп еллар мәктәптә хезмәт дәресләрен алып барды. Участка мөдире булып, яшелсә менән тәэмин итеп торды. Бүген авылдагы бөтә яшьләндерү эшләрендә уның эше, ярдәме роле зур. Сәгыйть Куандыков, улы Заһид, Самат Карабашев, Фәттах Гобайдуллиндар авылдашларына һәр вакыт ярдәм итәргә әзер булулары менән аерылып торалар. Һәр буынның үзе угышы тидәр бит. Хәзерге көндә барган махсус операциялар Янсура карттың ияне Уразов Азамат, Яхья карттың ияне Карабашев Гали катнаша. Ата-бабалары күп уларда һынатмай. Гали бик күп медалдар, батырлык ордены кавалеры. Соловьев Александр да ошо үтүсендә. Ул Шаймуратов ордены менән наградланган. Уландарыбыз имән, хау йөреп, исән кайтсыннар. Назаровтар арасында нинди генә һөнәр иялек кешеләре юк. Врачтар, укытучылар, төрле инженерлар һәм башка һөнәр ияләре. Нәселдәшләребезнең һәр берсе үзенчәлекле шәхес. Шулай да затыбызның иң илдәрен хокландырлык, өлге алырлык туганнарымды әйтү кирәктер. Угыштан кайтып озак еллар Башкорт дәүләт университетында студентларны математика серләренә өйрәткән физика, математика фәннәре кандидаты Назаров Шамат Алатайды горурланып айырып әйтке килә. Шулай да кешелекле шәхес булды Шамат Алатай. Марат агай Назаров Башкортстанның атказанган укытучысы. Бұл остаздарыбызның рухтары шат, яндәре яннәттә булһын. Без уларны онытмайбыз. Таңһылу Назарова Башкортстанның атказанган элемтәсе. Фариза Назарова, Сафар Галина, Башкортстанның атказанган матбугат хезмәткәре. Вазифа инәмдең янсәре Лилия Кутушева, Рәсәй мәктәпләренең иң яхшы укытучылары конкурсы җиңүчесе. Башкортстанның иң яхшы башкорт теле укытучысы конкурсларында 2 тапкыр җиңү яулап грант иясе булды. Билдәле журналист Дәүләт Мәһәдиев Башкортстанда 4 профессоры булган авыл тагы бармы икән дип мөрәҗәгать итте. Байыштар үзегез күтәрегез дигән. Айрат Әхмәдулла Назаров безнең авылыбызның 5нче профессоры, физика, математика фәннәре докторы, Илми институт директоры урынбасары. Башкорт, урыс, теленнән тыш, инглиз, немец телләрендә иркен аралаша, тагыла аңлай.
Неме хоққандыра ғалимымыздың бұл тілдері өз алды үйрені. Ол Башқарт дәулет университеті, авиация университетінде эшләп, шул үрдерде яуланы. Айратыбыздың тағы бір яшьтәр өлкәндәргә үрнәк алырлык шөгыле, ул спортсы марафонсы, ягъни арыш аларга йөгерүсе. Нәселдәшләребезнең яшьрәкләреннән Гүзәл Назарова, медицина университеты доценты, тарих фәннәре кандидаты. Без һезнең менән горурланабыз, исән һау булып эшләгез. Бүгенге көнебез өметсез түгел дип ышанычлы әйтә алам. Яшьтәребез яшәештәге барлык һөнәрләренә ия булып көн күрәләр. Эшчелек арканда ситтә китергә туры килә. Шуныһы үкенечле. Әмма яшьтәребез туган төягеннән аерылмай, безнең бундагы баш йорттагы нигездәге башлангычларыбызны күтәреп алып, ул ярдәме аксаеп та башка теләктәшләргә бер тулкында яшәүләренә куанычлы. Мисалга яшь нефтьче инженерда Хәлимдә Ирәндекте Искәндәрдә әйтер идем, уңыштар ныклы һаулык һезгә. Авылымда горурлыгы булган, хокуклангыч кешеләре булган, кешеләре ифрат күп. Тәү тапкыр ошо җирдә аваз алган, тәпәй баскан һәм заманга бирешмәй төрле тармактарда бар тырышлыкларын алып эшләгән якташларыбыз турында бик күп сөйләргә була. Без улар менән горурланабыз һәр вакыт һәм уларны һәр вакыт истә тотабыз. Арабызда шундай шәхестәр булганда нәсел шәҗәрәбезгә матур эзләр калуы көн күк асык. Тагы бер нимәгә игътибар итә килә. Без башкортлар аз ханлы халык, үзебезне хаклайык, телебезне хаклайык. Улыбыз Роман улына Риянов дип кушып, уныһны Рудольф булса, Рудольф Рианович Рахманов был кем? Ниндәй башкорт ул? Уның башкортча һөйләшүе һич мөмкин түгел. Шәҗәрәбездә шундай ят исемнәр байтак күренә. Ике хәрефле исемнәр дә бар икән. Ирекездән урысның 3 хәрефле һүзләре искә килеп төшә. Мәдинә Фәнур кызы, Фатима Ирәндек кызы, Назаров Фазыл улы Назаровтар. Нисегендә ягымлы, аһаңлы, танһык исемнәр. Күңелгә яңгә якын. Икмәк бабайдан өлкән бәләкәй улы. Буга хәзер 72 яшь. Икмәк бабайдан ул инде. Аны битәһлә белә. Төксүге. Иң бәләкәе. Иң бәләкәе. Бик шатмын күрешүебезгә, бөтәбезнең дә килгәндәр күргәс иң шатмын инде. Килмәгәндәр аларның үзләре. Югырига бу маның фикерле мәктәбе китабы менә. Рәхмәт. 17 елда 100 еллык үткәргәндә сыгарган китап. Ничә бер мәктәп? Бен агасыны. Агасыны. Рәхмәт. Давай. Кайда ул? Ауылдаштар, қонақтар, бүгін матур байрам менен. Здравствуйте, жители деревни Баишево, гости, приглашенные. Разрешите поздравить с этим замечательным праздником, Шажара Байрам, рода Назаровых. Многочисленный род, много гостей, родственников приехало из далеких городов, сел и так далее, из районов. Такие праздники, конечно, позволяют нам, во-первых, дают импульс, наверное, населенному пункту для того, чтобы облагоустроить, приукрасить, радушно, гостеприимно встретить гостей. Ежегодно проводятся такие праздники, как «Здравствуйте, односельчане», «Шажара Байрам» и так далее. Творческим подходом сделано архитектура. Видели стихотворение, да? Соответственно, ремонт школы, но это не в ближайшее время, возможно, через год, через два, возможно, все-таки школа тоже должна как-то преобразиться. И надеемся, что даст тоже какой-то импульс для того, чтобы в комфортных условиях дети тоже все равно обучались и получали образование. И всех, конечно, поздравляю с этим праздником, желаю всем удачи, успехов. Будьте
Живите вместе, держитесь вместе, не забывайте своих корней. Ну и почаще, конечно, приезжайте и будьте. Администрация муниципального района Зианчуринской районной республики Башкортостан выражает благодарность Назару Хамиту Ахметовичу за активное участие в общественной жизни сельского поселения. За подпись главы администрации. Поздравляем. И таким же благодарственным письмом награжден. Пример для того, чтобы действительно как-то обгасить Рахмат. Район хакимияты біздің ішімізді көрі. Hürmetli Nazarıflar nefilleri. Siz özünüzün işi, özünüzge bulgan, yapay gına, özünüzün bir-birinizge bir kurguga tilegen, özünüzün bayramınızda uyuştururga tilegen sebep menen de ışınday, belki gına, ülekke, dostoyin bulduğu sınavda bizim işlerimizi görebilgenimizde rayon hakimiyetinden sınavda rahmat dileğinde. No, teritoriya ve pazarır, sport direleri, klub direleri şu instrumentte kullanıp uğram aralarıyla belki sınavda tazalıkta belki işittir. Onlar tügeni müstakalalı deyince uzak hizmet etsin. Rahmet bilge. Rahmet bildim. Өзіңізге, якындарыгызга хаулык, узун гомер, бәхетле тормыш, тагыла гыррак уңышларга ирешүүгүздү тилейбиз. Артабанда эштериңиз бердем гырлап турсын. Халкыбызга бирге хезмет итейик. Рахмат сезге, Саид. Рахмат хаты менен беден Самат Самигулла улы Карабашев. Рахмат. Onun хезмәтләрен, ярдәмләрен бик күп эшләр тоя һәм беләһегездер. Рахмат егеткә. Сән һава. Рахмат барагыла. Авны хәйләгән шөграм талант. Бүтәгезле күрүмә мин бик шатмын. Кайберләрегез менән Урьяктың урамында бергәләп уйнап үстек. Сөрәкә хугып, футбол тибепме, анда төрле уендар уйнап. Кайберләрегезне гомеремдә лә күргәнем булмай торгайны, вот таныштык, күрештек. Шуның өчен бик шатмын. Безнең Назаровтар нәселе күреп торагыз, Булаттар төпкеленнән килә. Ысынлап та бик данлыклы кешеләребез бар. Ну, дөресен әйткәндә, бөтәбез дә мактауга лаеклы. Чөнки тормышты яратып яшәбез, илебезне яратып яшәбез, матур балалар үстерәбез, тырышып эшләйбез. Һәрберебез дә үзенең эшендә, үзенең семьяһында иң яраткан, иң акыллы, иң һәйбәт кеше бит инде. Шулай да Хамит агай бит инде үзен мактай алмай. Өстәп әйткем килә, Хамит агайды мактап, айруса мактап, чөнки байтак еллардан бери бит инде мәктәп директоры буларак та, хәзер дә пенсиялы буларак та бүтән инициативаларның башында ултыра бит инде. Хәерле көн барыгызга. Аллага шөкер. Ният иткән тормышка ашып, атыр гына үтеп бара. Ахырнаса шулай булһын. Абзыйга яңгыш кына 50-65 яшында утырганда кияүләренең берсе бәләкәсе әйткәйне, үзебезнең әтинең балалары менән бер ни уйыштыраяк дип 7 бала битен, 7-һендә нисәшәр бала, ишу хәзер внуклар бар. Ул теге язгы булсымак дурдан куптыла куйды. Аллага шөкер. Менә даже Яхья Улатайдың балалары килгән ярыш оештыргайнык. Викторина онлайн. Уның еңүсе әйтеп, Мансур Улатайдың кызы Зәйтүн апай игълан ителә. Юлда бәләкәс килә була. Менә эш әйтеп куяһың да, телефонда хот горизонтальны хот. Әгәр балындырга, әриете, әриме дәме
Tağın bir yengisi Razaliya. Yahya Alatay'ın внучкаһы Зарипова, Куандыкова. Шундай ук неһе органайзеры. Рәхмәт авылдаштар. Dur рәхмәт сезгә. Батырша. Батырша. Тағы бірі? Байназар. Байназар. Ох, нисек яңғырай. Батырша, Байназар, Бәхтияр. Аллаға шүкір. Мен Хайболар районынан келдім. Şu жақтан келе шалғайнық бір заман алсырай екен орап жүре қуандық жағынан. Туранан Нива алыр керек жүрерге. Ұртпай аша. Байрамығылман құтлайым еді. Көркем байрамығылман бізде яңырақ ультракүфар шырырағын өткергенік ентішті. Шоғабындала келіп, көріп қайтайық келдік. Kızlar yırlağanın, garmon oynağanın, Niňe hoň işitmey qalagın. Niшләп tarix bolgan, görülep turgan uram, Kökregime haymay ağaçım, Taugan awalyma, Köňül sagymda, Kaytargyp garmon tawışym. Niшләп tarix bolgan, görülep turgan uram, Kökregime haymay ağaçym, Taugan awalyma, Köňül sagymda, Kaytargyp garmon tawışym.
Рахмат. Яуды ышмақтардай Кинәлісін біліп ешейіп Кинәлісін біліп ешейіп Ендігіне юқтың ғәмі болмай Yemler tabıp yaşa olaydı Dertlilerge gene sada bulamay Dermanlıktan lesse babayı Dermanlıktan lesse babayı Dertlilerge gene sara bulamay Darmanlıktan lezzet tavayı Darmanlıktan lezzet tavayı Göz gayret, ödemlik